Баш табиб Дамир Сулейманов утырышны рәхмәт сүзләреннән башлады. COVID-19 белән көрәштә фидакарь хезмәтләре өчен медицина хезмәткәрләренә рәхмәт сүзләре яңгырады. COVID-19 халыкның сәламәтлек торышына да, демография күрсәткечләренә дә тәэсир иткән. 2021 елда 66 бала дөньяга килгән, 430 райондашыбыз якты дөнья белән хушлашкан. Шулай да үлемгә китергән сәбәпләрдән беренче өчлекне йөрәк-кан тамырлары авырулары һәм онкологик авырулар били. Диспансерлаштыру программасы кабул ителде. Диспансеризация буенча бүген авыл кешеләрен поликлиникага җибәреп, аларны кабат тикшереп, кирәкле дәвалау чараларын үзебезнең участок терапевтларыбыз белән берлектә авылга шул назначениялар биреп, шуларны үткәрәбез. Һәм инде балалар да читтә калмый. Прививка ясаудан баш тартучылар күбәйде әтиәне арасында. Минем шуны әйтәсе килә. Вакцина профилактика бу балаларны яңадан инфекция белән чирләүдән саклый. Балаларның сәламәтлеге ул безнең район киләчәге һәм безнең республика киләчәге. Сәламәт балалардан сәламәт буын үсә. 2021 елда өлкәннәр арасында киң таралган авырулардан сулыш алу органнары, җәрәхәтләр һәм агуланулар, азык эшкәртү органнары авырулары беренче өчлекне тәшкил итә. Балалар арасында да әлеге авырулар киң таралу алган. Авыруларны кисәтүдә, иртә срокларда ачыклауда диспансеризация ярдәм итә. Кадрлар белән тәэмин ителүгә килгәндә район хастаханәсенең табиблар белән тәэмин ителеше 97,3% тәшкил итә. Надо отметить, что высокий показатель укомплектованности физическими лицами, как врачей, так и среднемедицинским работникам. Я всегда приводил в пример Муслюмова, что один из немногих центральных районных больниц, где высокая укомплектованность по врачам. Да, у вас почти 86% это физическими лицами, это хороший показатель. Есть точечная потребность в узких специалистах, да, но в целом мы говорим, что этим количеством специалистов можно выполнять те задачи, которые поставлены. Онкологик авырулар күп булу сәбәпле Дамир Сулейманов министр урынбасарыннан Мөслим хастаханәсен Ярчаллы онкологик диспансерына беркетүне сорады. Район башлыгы Альберт Хуҗин районда сәламәтлек 5 еллык игълан ителүен билгеләп үтте. Ул 5 юнәлештә эшләячәк. Мөслимнән китеп, укып кайткан яшьләргә безнең дә битеп булган мөмкинлекләрне дәвамлашып должны применить. Үзебезнең врачларыбыз, үзебезнең территорияда калдырырга бөтен көчне куярга тиешбез. Этот высокий уровень смертности населения нашего района мы снизим совместными усилиями, потому что в становлении вот этого показателя участвует не только сфера здравоохранения, это и МВД, это дорожный транспорт, и образование, то есть здоровый образ жизни у нас идет, и спортивный, культурно-массовый сектор, то есть движение и так далее. Поэтому вот общими усилиями такими, я думаю, что мы достигнем ожидаемых результатов, о которых нам сообщил наш заместитель министра Ильдар Азинович Фатихов. Римма Авзалова, Динар Менхажев, Муслим телевидениесы.